Мен инде башта бу язуын укымыйча аңлатма язуын укымыйча карап утырдым, ләкин бер кимне дә таный алмадым монда. Кемнәр булар? Бу фото, нинди фото бу, аның тарихы каян килә? Бу минем 1974 елда изде 13-нче мәктәпне бетергәч, татар мәктәбен театр училищесына кирип эшли башлаганымның 2нче елы. Безне инде башта академия театрына Масука чакыралар, Масукада жүргән өчен халык акырып-бакырып жүргән өчен безгә 1 сум 50 тиеннән түлиләр, ул ай буена җыелып, шактый гына ашханәгә барып ашада җитәләр. Стипендия кушмайды. Юк, әле стипендия биргән кешеләргә бирәләр, бирмәгәннәргә юк. Мәсәлән, мин Казан малай саналатырым, миңа бирмиләр, иң беренче чиратта читтән килгән авыл балаларына бирәләр. Шуннан инде мин Солдат хатын дигән спектакльгә җыри башладым. Һәм анда миңа бер генә сүзе булган роль бирделәр, милиционер роле. Монда инде 1 сум 50 тиенгә түгелдер инде монда. Менә шунысы кызык шул. Хәзер бөтенебез 1 сум 50 тиенгә җирсәк, минем бер сүз бар иде. Бәрәңге урлапмы, или иген урлапмы тотылган бер үч итмәк өчен бер хатынны кулга алалар. Шунда инде мин милиционер. Хәзерге көн беләсәк, участковый милиционер. Мен шунда теге хатынны алып чыгып киткәндә әйтәм. Әйдәгез, гражданка Панкратова, сез кулга алындыгыз. Менә шушының өчен инде миңа 5 сум 50 тиен түлиләр иде. Әйбә. Шулай итеп мин артистлар рәтендә йөрдем әле студенчакта. Шуннан соң 1976 елны армия китәсе килә, минем гомумән артист булып теләге сай. Чөнки мин гомер буе офицер буларак хыялланган малай, ләкин мине көчләп укытучылар, син талант, мәктәп укытучылары, анда бергә балалар театрында уйнап жүргән дуслар мине көчләп диярлек театр училищесына алып барып киттеләр. 180 кешедән без 17 кешедән Москва сәлимияны сайлап алды, шуларның берсе белән мин. Күрсәтигә без аны. Милиция киемендә. Аны Рәдиф Сәгъди бу 1976 ел була иде. Бу минем армия китер алдымнан. Шуннан соң армия китер алдымнан инде мин армия китәсен бөтенесе беләдер иде. Бер генә кеше канәгать түгел бу эштән Максим Сәлимянов. Армия китәсен икән Рәдиф, мине тыңламыйча. Башка күземә күренмәде иде. Ләкин монда мин хәр аңлатып утыра алмыйм, минем китүнең төп сәбәпләре дә бар иде. Иң беренчедән шул хәрби булу. Һәм мин гомумән армияга китеп, менә 30 елдан артык вакыт узды, үземнең хезмәт елларым бик катсаган. Менә бу фотода тагын кемнәр инде милиция киемендә димәк син. Бу фотода авыл хатын уйный Рәшит Шамкай һәм авыл хатыннар уйный, берсе минем курсташым Гөлнәзирә Зайцева, ул бүгенге көндә Чаллы театрында эшли. Икенчесе Груш Аграфина Васильева. Менә алар минем курсташлар барсы да, менә шулай итеп, яшьләр, шигырьләр барсы да инде. Шушы рәсемне карыйм да, яшь чакларымны сагынам. Бөтенләй үзгә кешеләр бит без хәзер. Тарихи фото. Тарих фото. Шунда менә икенче фото, икенче рәсем, сурәт биредә 3 мәртәбә Россия геройларына тәкъдим ителеп тә, бер генә мәртәбә Россия героен алган бүгенге көндә инде ул авиация генерал-майоры, аны Путин үзенең янына Мәскәү тирәсенә алдырды. Аңа хәтле ул исеме кем? Радик Абрар Бариев тулысынча. Һәм искитмәле гади шул хәтле шәп җегет ул. Мин аның белән танышу булай булды. 2006 ел иде. Бәрәңге районының Мария Ил Республикасы иде. Хакимият башлыгы Әлфәт Ибраев шалтырата. Рәдиф, радио кайта 2 генә көн була, киләсәң күреп каласың. Чөнки без аның белән инде булай да күп яшәдек ракторда, радио турында. Һәм шулай итеп мин үзем белән Искәндәр юк, кемне алдым соң, Искәндәр Сережа алмады. Барып кайттым инде, аның турданнары үзем материал язып чыгардым мин, кайсыдыр матбугатта. Һәм менә шулай итеп без шәү төшкән Радик Бариев, Россия герое. Искитмәле үзебезнең татар малае, аңа карап сокланырга кала. Менә 3нче рәсем. 3нче рәсем. Бусы 2007 ел икән. Бусында мин язучылар берлегендә шигырем әле. Мөсәгыйтов Фәнис Чечулин театрының
директоры сабақ тойына шақырды. Вакиф Бекирович менә бүгінгі күнде Қазанлыкларында эшлибез. Нуриев. Аны да мәйтем иптәшкәйдә бір партизан сабақ тойын көріп кайтыйк дип, Әлдермешкә киттек без. Әлмәндәр авылына. Һәм безнең бәхеткә анда Шәүкәт абый юк инде хәзер. Мәрхүм. Әминә Ралиәви Аллаһка шөкер исән, алар икесе дә искитмәле шәхесләр, кеше буларак алар бик чиста кешеләр. Шәүкәт ага белән Равил абый белән менә бергәләшеп төшкән фото мәңгегә истәлеккә калды. Искитмәле фото, Шәүкәт абыйны сагынып карыйбыз. Равил абый Аллаһка шөкер бүгенге көндә дә исән сау. Менә шулай итеп без инде монда спорт киемнәре белән генә белгән булсак инде Yok, аның бөтен кызыгы шунда. Сабан туй булгач спортча киенеп килгән иде. Шуңа күрә кешеләр гаҗәпләнмәсеннәр, сабан туй уңайыннан төшкән рәсем. Менә шул рәсем. Рәдиф бик кызыклы рәсемне. Һәм инде менә сине тыңлаган чагында уйлап та куйдым. Менә безне тыңлап торган кешеләр арасында да шундый тарихи фотоларга, тарихи рәсемнәргә ия булганнар бардыр. Алар да сезгә мөрәҗәгать итә алалар бит. Тәкъдим итәргә кирәк. Безнең фото, сурәтләр мирасын да халыкка таратырга кирәк, аны саклап калырга кирәк. Һәм бу саклап калуның иң гадел һәм җайлы, дөрес юлы ул әлбәттә аның матбугатта безнең мирас журналында бастырып чыга. Әлбәттә, менә мирас журналына килгәндә, җәмәгать, ул бит бүгенге көндә гаҗәеп журнал. Ул бит безнең үткәнебезне туплый бара, саклый бара. Ул бит менә мирас Татарстанда гына чыкмый ул. Пресс-центрлар аша бөтен Рәсәйгә тарала. Һәр библиотекаларга кереп утыра ул. Кирәк чакта галимнәргә алып, үзенә теләгән материалны табып буланда. Монда бит безнең халкыбыз киң кырлы. Кемдер Мишәр дип атала, кемдер Керәшен татары, Ногайлар һәм башкалар, аларның һәрберсенә без тукталып аерым-аерым материаллар бирә барабыз. Менә кызганычка каршы монда әйтеп китәргә кирәк. Татарстаннан да күбрәк яшәгән Башкортстанда әле мирас журналы бар икәнлеген беләләр. Менә бүген кичә карап утырдым, бөтен Башкортстан Республикасында бер подписка. Бер журнал. Миллионнан артык татар яшәгән, аны бит башкортта да үзебезнең халык. Башкортка да кирәк ул мирас. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә безгә Башкортстан дуслары белән бергәләшеп бик каты эшләргә кирәк. Чөнки янда башкорт халкы да, татар халкы да чагылдырылачак. Һәм бүгенге көндә аның иштәлеге киңәйде. Галимнәр укырлыкка журнал түгел, киң катлам укытучыларга, библиотекаларга һәм башкаларга, язучыларга укый торган журналга әйләнде ул. Менә шулай әйтә сүз. Рәдиф, бик зур рәхмәт. Син үзеңдә мирас белән бик нык кызыксына торган, мирасны туплый торган кеше, тарихи романнар, тарихи әсәрләр авторы, синең үзеңнең дә мәкаләләреңне, язмаларыңны тарихка кагылышлы язмаларыңны мираста күреп сөенергә ясый. Рәхмәт.